Бисмилла, альхамдулилля, вассалату вассаламу аля нәбина Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи әҗмәин. Әмма бәгъд, кичә без карап киткән идек. Ураза тоткан кеше нинди әҗер ала, шулай бит, нинди савапка лаек була. Әмма ул савапка бөтен кеше дә лаек була алмый. Чөнки әйттек, кичә ураза тоткан кешегә шулай бит, Аллаһы Тәгалә хисапсыз бик зур әҗерләр бирә диде. Гөнаһларын ярлыклыйм диде. Кыямәт көнендә аерым район ишекләреннән керәчәк диде. Аның авызыннан килгән ис миск хушбуйдан да тәмлерәк була. Әмма шушы әҗергә бөтен кеше лаек буламы? Юк. Бөтен кеше шушы әҗергә лаек булмый. Бөтен кеше дә шушы Рамазан аен үткәреп гөнаһтан да арынмаска мөмкин. Бөтен кеше дә әҗер дә алмаска мөмкин. Менә нәрсә безне мәхрүм итә, менә кичә санап киткән 8 төрле шушы э, фазыйләтне алмаудан, шушы фазыйләтне юк итүдән. Нәрсә эшләсәк, нәрсә эшләмәсәк, киресенчә, без банкрот халәтендә булабыз. Безнең уразабызның бернинди әҗере дә булмый. Менә бүген шуның турында сөйләшербез. Бүген сөйләшербез хакыйкый ураза турында. Пәйгамбер саллаллаху әйтте, Бухари җыентыгында килә торган хәдистә, Мән ләм яда каулу зури вәл амалу бихи фәләйсә лилләһи хаҗәтун фи ан яда таамуху ва шарабаху ди. Менә бу хәдисне безгә истә калдырырга кирәк. Әгәр дә без тулысынча уразаның санап киткән әҗерләрен аласыбыз килсә. Нәрсә ул? Әгәр дә кеше ди, начар, бозык сүзләрне сөйләүдән туктамый икән, һәм шулай ук гөнаһлы гамәлләрдән тыелмый икән, ди, Аллаһы Тәгаләгә аның ач торуы кирәк түгел, ди. Менә уразага кердек икән, без уразага хәтлек булган халәттән үзгәрергә тиешбез. Уразага кергәнче сүгендек ди, гайбәт сөйләдек ди, талаштык ди, һәм башка тел белән кылына торган гамәлләр кылдык ди. Кул белән дә анда эштән нәрсәдер урлап кайта шулай бит. Кемдер өлешенә керә идек. Ярамаган анда буш сүзләр сөйли торган җирләргә йөриек. Уразага кердең икән, все, син бөтен шушы нәрсә кылаен тукталырга тиеш. Әгәр дә тукталмый икән, нәрсә ди Аллаһ Тәгалә? Әй, Пәйгамбер саллаллаху Ләйсә хаҗатун ди. Фәләйсә хаҗатун лиллаһи ан яд'a та'амуху ва шараб. Аллаһка хаҗәте юк ди бу ачтыруның ди. Бу гади генә бер диетага кайтып кала. Шуңа күрә җәмәгать бик мөһим. Әгәр дә безнең шушы уразабыз бер галочка гына куелмасын өчен телибез икән, әйе, Аллаһ каршында бурычны үтәгән булабыз, галочка куела. Әмма савапсыз калабыз, буш, банкрот. Әйе, бу дөньяда сәламәт булырга мөмкинсең, шлаклардан чистарынырга мөмкинсең. Әмма кыямәт көндә кайткач, бернинди буш, банкрот. Ягъни эшләдең син, ахырда зарплата бирмиләр сиңа. А какой толк эшләргә шулай бит, әгәр дә сиңа түләмиләр икән инде. Менә уразабызны да мәхрүм итәсебез килмәсә, нишләргә кирәк? Тыелырга кирәк. Һәм менә тагын да шушы хәдисне куәтли торган, Муслим җыентыгында килә торган бер хәдисне китерәсе килә. Пәйгамбер саллаллаху алейһи сорады: "Ин Сез ди беләсезме кем ул ди муфлис? Мән хуа муфлис? Сахабалардан сорый, менә ул кем банкрот ди? Сахабалар әйттеләр, банкрот ул бөтен нәрсәсен югалткан кеше инде ди теге. Ну, сәүдәсе, мәсәлән, бармады, сату бармады, шулай бит керемен югалтты, әйберләрен югалтты, эше бармады. Машинасыз, өйсез калды. Банкрот. Пәйгамбер саллаллаху әйтә, юк ди. Хакыйкый ди, банкрот ди, иннәл муфлиси минәл уммәти, минем өммәтемнең ди банкроты ди. Ул ди шундый кеше ди, яти яумал кыяма бис салатин ва бис сиямин ва закатин ди. Минем өммәтемнең ди банкроты ди, кыямәт көнендә киләчәк ди намаз белән. Бу кешенең намазы да укылган. Көненә 5 тапкыр намазын укыган бу. Рамазан аенда уразасын да тоткан. Зәкәтен дә биргән. Карагыз, нинди кешене банкрот ди, ә болар булмаса шулай бит. Яны изгелек белән килә кыямәт көнендә. Әмма ди, нишләгән ди? Вакат шәтәмә һәдә. Берсен ди, сүккән ди. Ва казафа һәдә, монсына яла яккан ди. Намусын пычраткан. Әйе. Нахак бәлагә нишләгән? Яла яккан. Бер гаепсезгә гаепләгән. Ва акала мала һәдә ди. Хаксыз моның малын үзләштергән ди. Моңа тиеш булмаган ул. Я урлаган, я моныкы булган бер хезмәттәшен, мин эшләдем дип үзен алган, золымлык кылган. Вәсәфәкә дәмә һәдә, канын кыйган берсенең, талап алган анда. Вадараба һәдә, моны кыйнап киткән. Һәм нәрсә ди, кыямәт көнендә ди, фаюта һәдә мин хәсәнәтихи ва һәдә мин хәсәнәтихи ди. Һәм ди, менә кемнәрне рәнҗеткән ди бу дөньяда, кемнәрнең хакына кергән, кемгә золымлык кылган, кемне киресенчә түләп бетермәгән, кемне алдалаган, кемнең йөзен пычраткан, шулай бит, кайбер гадел кешеләрнең дә тиктомалдан гына намусын пычраталар, шулар киләчәкләр ди. Һәм нишли? Аллаһ Тәгалә әйтер, үзегез хәл итегез. Һәм бу эшләгән изгелекләреннән намаз, ураза, зәкәт, хаҗ, сәдака шушы бу дөньяда кыерсыткан кешеләргә шуның әҗерен бирә башлар. Һәм нәрсә ди? Бу кешенең шушы бөтен әҗере бетер. Тау хәтлек әҗер белән килә кыямәт көне. Әмма шуның хәтле күп зөлемлек кылган була, кеше белән гадел тотмаган була үзен. Дин тоткан, но кеше белән мөгамәләсе гадел булмаган. Һәм шул сәбәпле бөтен эшләгән изгелеген менә шушы кешеләр килеп тора бит, шулар ала башлар. Берсе намазын алып китер, икенчесе уразасын алып китер, өченчесе зәкәтен алып китер. Һәм бетәр моның, бер нәрсәсе калмас. Ә кеше килер. 80 ел яшәгән, 80 ел буе кешене нишләткән ул? Шулай тилмерткән. Ничә ел буе зарплата түләмәгән. Ничә ел анда урлаган, сүккән. Һәм нишләрләр? Моңа тегеләр гөнаһларын элә башларлар. Бирерлек әйбер юк бит. Алайса нәрсә дияр? Гөнаһын калдырыр аңа. Нәрсә ди? Шуннан соң ди, шуның хәтле гөнаһ белән ди, фәтурихат алейхи сумма туриха финнар. Шуннан соң бу кешене ди җәһәннәмгә атарлар ди. Димәк, менә бу хәдистә Пәйгамбер саллаллаху нәрсә диде? Әгәр дә без дин тотып та шушы кеше белән булган араны төзәтмибез икән, безнең шушы изгелекләребез, шушы без зөлем кылган кешегә булырга мөмкин. Бу бик мөһим. Бу бик хәтәр. Чөнки хакыйкый банкротлык шул. Бу дөньяда банкрот калсан да, акчаны югалтсан да, эшләп алып була, нәрсәне төзәтеп була. Ә кыямәт көндә все. Менә безне телибезме? Тырышып тоткан уразаларыбызны, шушы укыган таравихларыбызны, биргән сәдакаларыбызны кешегә бирергә теләмибез икән, все, кеше белән араны төзәт. Һәм Пәйгамбәр саллаллаху дә әйтте, менә бу гөнаһ мәсьәләсенә килгәндә, менә бу бигрәк тә уразада, уразада гөнаһны иң күбе эшли тел. Әйе, кеше аягы белән ниндидер начар җирләргә бармаска да мөмкин. Кулы белән дә урламаска мөмкин. Әмма гөнаһны эшләргә иң җиңеле тел. Әмма шул бер тел аркасында гына кеше нишләргә мөмкин? Җәһәннәмне дә булырга мөмкин. Шуңа күрә Пәйгамбер саллаллаху нәрсә диде? Менә анализ ясасак җәмгыятькә. Чынлап та менә шушы ике әгъза белән иң күп гөнаһ кылына. Пәйгамбер саллаллаху әйтте, Бухари җыентыгында килә торган хәдистә, Мән ядмана ли ма бәйнә ләхйәйһи ва ма бәйнә риҗләйһи адмана ләһул җәннә ди. Менә карагыз. Мин ди шул кешегә җәннәтне гарантиялим ди. Кем ди ике ияк астындагы телен гөнаһтан гарантия алса ди, гайбәт сөйләүдән, сүгенмәүдән, шулай бит. Кешенең намусын пычратмаудан, кешене рәнҗетмәүдән, тел гөнаһлары. Һәм ике аяк арасында булган әгъзасын ди, зинадан, фәхешлектән гарантия ала икән, зина кылмыйм дип. Теле белән дә сүгенмим, начар сүзләр сөйләмим. Мин аңа җәннәтне ди, гарантия алыйм ди. Шуңа күрә, җәмәгать, менә бу уразабыз безнең юкка чыга ала, шулай бит әҗерсез кала ала бер тел сәбәпле генә дә. Һәм менә Пәйгамбер э, Алла субхану ва тааля да әйтте: "Вала тaqfu ма лейса лака бихи илм." Син белмәгән ди, ягъни дәлилен булмаган нәрсәгә иярмә ди. Инна сәмә вәл басара вәл фуада куллу улаика кана анху мәс'ула ди. Чөнки ди колак та, күз дә, йөрәк тә, калеб барысы да Аллаһ каршында сорауга тартылачак ди. Аллаһы Тәгалә әйтәчәк: Без сиңа күрә торган күзләр бирдек. Кая карадың? Чит хатыннарга, шулай бит, чит ирләргә. Без сиңа колак бирдек, ди. Нәрсә тыңладың? Хәерле, файдалы сүзләр генәме яки буш, начар, шулай бит, гайбәт, кеше тикшерү, анда җыен ышкашмаган теге билдән түбән анекдотлар, шуларны тыңла. Һәм йөрәк бирде, ди, күңелеңне нәрсә белән тутырдың? Көнчелек белән, нәфрәт белән, тәкәбберлек белән һәрберсе өчен соралачаксың. Менә күз нигъмәте. Күзебез күрми башласак, шулай бит. Операциягә барабыз, врачларга 200-300 мең акча түлибез. Рәхмәтләребезне укыйбыз ул врачка. Әмма Аллаһы Тәгалә безгә ничә ел буе инде бушка шушы күзне бирде, шулай бит. Әмма шушы күз нигъмәтенә шөкер итәргә ашыкмыйбыз. Чөнки ничек без шушы колакка, күзгә шөкер итәбез? Әлхәмдулилла дип кенәме? Юк, гамәл белән дә. Аллаһ яраткан әйберләрне карап, Аллаһ кына сөйгән нәрсәләрне тыңлап, Күңелгә дә, калебкә дә Аллаһ сөйгән гыйлемнәрне, фикерләрне, уйларны кертеп без шөкер итәбез. Әгәр дә шул күз, колак, аякларны без Аллаһ рөхсәт итмәгән гамәлләрдә кулланабыз икән, без шушы әгъзаларга шөкерсез булабыз. Рәхмәтсез булабыз. Шуңа да безгә менә бу мәсьәләләргә игътибарлы булырга кирәк, әгәр дә без уразабызның әҗерен юк итәсебез килмәсә. Чөнки безнең ул тагын бер кабатлыйм, ач торуга гына кайтып калачак. Әгәр дә без менә шушы гөнаһлардан тыелмыйбыз икән. Уразаның максаты нишләү? Тыелу. Моны һәр вакытта да искә төшереп торырга кирәк. Һәр көн саен онытыла ул. Аны көн саен сөйләсәң дә онытыла ул. Чөнки гадәтләнгән тел Рамазанга хәтлек шулай бит, сөяксез бит ул, тиякка да борыла, бу якка да борыла. Шуңа күрә менә бигрәк тә Рамазан аенда игътибарлы булып, телебезне контрольдә тотырга кирәк. Әгәр дә Мәхрүм каласыбыз килмәсә шушы зур уразаның әҗер савабыннан. Менә беребезгә дә бирәсе килми шушы. Менә акчаны ничек саранлашабыз бит, бирәсе килми акчаны бер кешегә дә, шулай бит. Сәдака да бирәсе килми, изгелек тә кыласы килми, кадерле үзебезгә тотасы килә. Шулай бит. Менә әҗереңә дә саран бул. Ничек саран бул? Гөнаһ кылма. Сөйләмә гайбәтеңне, кешене тикшермә, золымлык кылма. Уйла, әһә, моның турында сөйлим икән, моны тәмләп тыңлап торам икән, кыямәт көндә бит килергә может. Нәрсәгә әле мин моңа көне буе тоткан уразамның әҗерен бирергә тиеш дип, юк, лучше сөйләмим, лучше тыгылмыйм, лучше талашмыйм. Юк, ачу чыкса да сүгенмим. Аллаһ Субхану ва Тааля барчабызга да һидаят тәүфик биреп, шушы Аллаһы Тааля әҗерен бирә торган, әҗерен ала торган камил уразалар тотып чыгарга Аллаһы Тааля тәүфик һидаятын бирсен. Субханакаллаһ бихамдик ва ашһаду илля астагфирука ва атубу илейк.